электән кан уртак, мал уртак түгел дигән. Бу мәкаль бүген айрыша актуаль бугай. Бер анадан туган балалар мал бүлешеп, кан дошманга әйләнә. Судлар аларның шикаятләре белән тулган. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Кара каршы тапшыруның бүгенге чыгарылышы туганнар арасындагы мөнәсәбәтләр хакында булыр. Ике бармак арасына ит үсми. Шуңа күрә ике туган арасында да дошманлык була алмый. Бары тик вакытлы аңлашылмаучанлык кына килеп чыгарга мөмкин дип әйтә кайбер белгечләр. Әлбәттә, белгечләр фикере белән ризалашып була. Әмма бүгенге тапшыруыбыз бу сүзләрнең киресен исбатлый. Без сезгә тәкъдим итәсез сюжет герое Марат Сукбай. Ул бер кемгә дә кирәкмәгән инвалид хәлендә калган. Ни өчен ир шундый түбәнлеккә тәгәри? Ул үз бәласендә бер кемне дә гаепләмәй. Ә чынлыкта исә аның урамда калуында туганнарының да гаебе бар. Маратның язмышы белән якыннанрак танышырга тәкъдим итәбез. Аннары соң инде әңгәмәбезгә дә күчербез. Кайчандыр ул менә шушы бармакларына ачкыч тотып зур-зур КАМАЗ машиналарын төзәткән, урмандагы юан бүрәнәләрне ихтә итми күтәреп аткан. Бүген бармаклар урынында эзләр генә. Салкында калып ишеткән аларны Марат. Сукбай ирнең ул көнне гомерендә онытасы юк. 2009 елның 30 декабре. Яңа елны хастаханә караватында куллары бинтланган килеш сыкранып, сызланып каршы ала. Марат гаиләдә 7нче бала булып туган. Әнисаны 47 яшендә картлык көнемдә үземә иптәш булыр дип таба. Бала дөньяга килгәндә әтисе үлеп китә. Сабый чактан ук нужа күреп үсә егет. Хезмәттән курыкмый ярты Россияны диярлек әйләнеп чыга. Теплоход белән Идел киңлекләрен урый, гаражда машиналар төзәтә. Бар да әйбәт кебек, ләкин Маратны аракы харап итә. Шуның аркасында ул эшсез дә, фатирсыз да кала. Дөресрәге, эшкече ирне туганнары траксыз калдыра. Апайым, который передо мной булды. Анарсын самый улы абайым 45 елдан хәзер үлде инде. Он жилеш квартиры монда тегеләй булай и мин калдым квартирасыз урамда. Уже 6нчы ел монда. Туганнарыгыз сезгә квартирадан бер нәрсә дә бирмәде. Юк. Бүген алар исән саулармы соң? А? Исән саулармы алар? Юк, абайым үлде. Кашан? Быел үлде мартта. А апайым тоже квартирасыз калды Волжскида и аның кызы анда балалар белән. Анда кызы да тора. В общем, Аллах Тааля аларга да бирмәде, то что мин ыргыттылар. Ну, мин излиц итмим аларга. Үзем дурак булсам, эшләтәсен. Эшмәдем бе? Эшләдем, сәйбәт булдым. 5 туганы исән сау Маратның. Һәр кемнең үз тормышы. Сукбай ир аларга барырга яратмый. Мин аларны ничего обвинять да итмим, но просто үземә неприятно качан шулай карыйлар и шундый сүзләрне алар әйтмиләр, ишкым. Мин бит күрәм, йөрәккә авыр. И үземә әйттем, җиремә барачак. Потому что как будто мин барам, чтобы нәрсә сарага. Эштән генә сыкранганы, йөрәге янганы күзләрендә чагыла Маратның. Бик зур хыялы да бар бит аның. Кайчагында онытылып китеп шул хакта сөйләп тә ташлый. Частный домда хочу. И ничек-нибудь огород, бәрәңге утыртырга үземә. Все нәрсәдә помидор, бакчам булды, үзем утыртып таныйм. Викторины перебирать, усикларны шик-шик-шик все. Эй, әйтәсең дә кил, менә монда булай җири. Әйбәт бит. Кашан алмалар. Җылсын да килә. Әйбәт булды. Их, узган гомерне кире кайтарып булса икән ул, Марат иң зур хатасын төзәтер иде. Обязательно. В первую очередь мин 1 граммда арак эчмәдем. И тартырга ташладым. В первую очередь. Все нардан бар. Вот мин әнине не слушался, живляр булдым. Әйтте бит миңа. Намазына оқы. Бездә пионер, Аллах юк. Намазны укытты бит кичкенәдән. И самое главное это, шайтан сидекне ишмә. Нагмадысын нәрсә ул.
шайтан кигене. Гәр ул сине боза, таки булыр. Боза бит. Игътибар иткәнсездер, Марат үз хыялы белән дә уртаклашты. Үз йортын булдырмакчы була, Анарсын бакчасында җиләк җимешләрен үстермәкче була. Сезнең фикерегезчә, хыялы тормышка ашсын өчен аңа нишләргә кирәк? Минем уйлавымча, кеше менә шундый тормыштан кире кайту авыр дип уйлыйм. Чөнки андый юлга баскач инде кире кайту бик авыр. Чөнки уларны баскач белгән әйбер онытылмый дигән сүз бар. Чөнки ул кире кайтса да, хатыны булса, булган эшләгән акчасын кире шул ичимлеккә тоту мөмкин. Минемчә, бу кешенең хыялы тормышка ашырга мөмкин, чөнки ул ниндидер адым ясаган һәм киләчәктә әгәр бирешмәсә һәм барса бу димимчә. Адаш Маратның хыялы чынга ашсын өчен мин уйлыйм, хатында барак кирәк. Ул бөтенләй именсез кеше түгел. Аның күңеле чиста, күңеле саф, аның барса килеп чыгачак. Аңа үзенә бер ярдәм терәк табылса, ул әлбәттә үзенең хыялын тормышка ашырачак дип уйлыйм. Минем фикеремчә дә аның әле өмете югалмаган, ул үзенә таяныч, юаныч таба алачак. Туганнары белән дә шулай ук мөнәсәбәтләрен әгәр дә җайлап җибәрсә, шулай ук үзенә тормышта тиңдәш булырдай, үзен янәшә барырдай бер тормыш иптәше тапса үзенә, минемчә, ул әле хыялларын чынга ашыра алачак. Сюжеттан күренгәнчә, Марат гаиләдә 7нче бала булып туа. Еш кына күп балалы гаиләләрдә соңгы төпчек баланы артык бала дип тә әйтәләр. Күрәсең, Маратның да язмышы шулай булган, ул гаиләдә артык бала булган. Бер уйласаң, аның туганнарының барысының да тормышы җайланган, һәммәсенең үз гаиләсе, үз торыр урыны бар. Чынлыкта әнисеннән калган, әтисеннән калган фатирны алар Маратка да бирергә мөмкин иде. Төгәллек кертеп китим, әниләреннән 3 бүлмәле фатир калган, һәм шул 3 бүлмәле фатирдан Маратка 1 бүлмәдә эләкмәгән. Ни өчен соң менә шушлай мал-мөлкәт дип туганнар талаша, дошманлаша? Әби бабайлар мөгаен ахыр заман галәмәте дип әйтер, ләкин башка сәбәпләр дә бардыр мөгаен. Без бүген студиядәге кунакларыбыз белән шушы сорауга җавап эзләп карыйк әле. Хөрмәтле кунаклар, чынлап та, ни өчен соң менә бүгенге көндә аеруча соңгы елларда туганнар арасында менә мондый дошманлык һәр гаиләдә диярлек бар. Мал бүлешмәсәләрдә ни өчендер көнләшү, ни өчендер бер-берсе белән сүзгә килешү, әти-әни вафатыннан соң чынлап та алардан калган фатирны бүлгәләү, талашу, судка барып җитү. Моның сәбәбе нәрсәдә? Хәзерге заманда ни өчен шушындый хәлләр бик еш күренә башлады? Чөнки кеше куркып калды яшәр өчен борылыш вакытында. Әмма ләкин туганнар арасында шушы бүлешү, Маратны шушы хәлгә төшерүләре туганнары бер нинди кыягада сыя торган нәрсә түгел. Әйтәсем килә, ни җаннары белән аның туганнары бүген яши икән Марат шушы хәлдә булгач. Минем күрүемчә, Марат яхшы күңелле, яхшы тәрбия алган. Аттан олада туа, кылада туа дигән нәрсә бар бит инде. Бәлки бу рухи яктан әз генә әйтергә кирәк, көчсезрәк булгандыр. Нигә аның бүгенге көнне туганнары шушы хәтле тормышларын кырып яшәгән вакытта ни җан белән читтә яшәргә мөмкин? Моны күз алдына китерү һеч мөмкин түгел. Кадрия ханым, сезнең фикерегез ничегрәк? Сез менә үз тормышыгызда очрашканыгыз бармы шушылай үзара дошманга әйләнгән туганнар белән? Мондый ук булмаса да, туганнар белән туганнар арасында төрле ситуациялар туу, конфликтлар туу, мондый очракларны күргәнем бар. Электән ашарына ипие булса, ишәренә шәйе булса, ул зур байлык саналган. Һәм шуңа сөйнеп, халык бергәләп, күмәкләшеп яшәгән. 3 килен, 4 килен белән яшәгән гаиләләр булган. Хәзер мин уйлыйм, кешедә рухи фәкыйрлек. Менә шушы рухи фәкыйрлек туган белән аралашмауга, туганнан туган көнләшүгә алып бара торган мискенлек дип уйлыйм мин моны. Һәм шулай дип бәялим дә. Чөнки безнең рухларыбызны чистартырга, калебебезне чистартырга кирәк иң беренче. Халкыбызның кан туган кайсы гына вакыт булса да барыбер туган булып кала. Чөнки туганда шул кан ага. Менә шушы әйберне гомумән мин халыкка мөрәҗәгать итәм, без онытмаска тиеш. Әгәр дә бер туганың шушы дәрәҗәдә урамда йортсыз, ашаусыз йөри икән, менә хәтта тән чымырлап китә.
моңа күңелдә ышанасы килми Безнең татар кайчакта. гаиләләрендә элек-электән ул бит ничектер туганнар үзара бергәләшеп яшәү булган. Әйтик, күп балалы гаиләләрдә өлкән уллары үзләренә башка чыгып йортлар салып яши башлаганнар. Һәм кагыйдә буенча ничектер гаиләдәге төпчек бала ул гаиләдә калып әни-әнинә тәрбияләргә һәм төп йорт аңа булырга тиеш булган. Хәзер менә бу кагыйдәләр гомумән дә юкка чыгып бара шикелле. Авылларда азмы-күпме саклана әле ул. Ни өчен соң менә шушындый тәртипләр безнең юкка чыкты? Сез ничек уйлыйсыз? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әти әниләрне хөрмәтләмәү, аларның сүзләренә колак салмау, тамырыбыздан ерагаю сәбәпле тарихыбызны, милли кыйммәтләребезне, дини кыйммәтләребезне оныту сәбәпле менә шушы начар күренешләр инде алар һәрвакыт булып торыр. Чөнки кешенең табигатында бар андый нәрсә: малны сөю, мал мөлкәткә омтылу. Габдурахман әфәнде, менә сез миңа шул сорауга җавап бирегез әле. Бүген безнең тапшыруыбызны караучылар арасында һичшиксез менә шушлай мал аркасында үзара дошманлашучылар, үзара сүзгә килешкән, инде сөйләшмичә йөрүчеләр дә бардыр, әйбит. Чынлап та, әгәр дә ниндидер сәбәпләр аркасында мал бүлешергә туры килә икән, туганнарга ничек итеп, талашмыйча, сугышмыйча гына, һәммәсе дә риза булырлык итеп, менә уртак бер фикергә килергә, судка барып җитмичә, дошманлашмыйча. Кеше әгәр дә динле булса, үз гадәтләрен, гореф-гадәтләрен хөрмәт итә торган булса, ул шушы менә гореф-гадәттән, диннән чыгып, үз проблемаларын үзе хәл итә ала. Менә безнең төп максатыбыз бит гаделлек булсын дибез, дөреслек булсын. Ә менә ул гаделлек, дөреслек, аның ниләре, критерийларны кем билгели? Менә шушы 7нче балага 3 бүлмәле квартирдан күпме өлеш чыгарга тиеш? Аны кем билгели? Ул дөресме, юкмы? Инде әлбәттә без бу чиракта канунга мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Әгәр динле кешеләр булса инде, Аллаһның куйган кануннарына ышана торган булсалар, алар бигрәк тә Коръәнгә, пәйгамбәребезнең сүзләренә мөрәҗәгать итәргә тиеш. Һәм әгәр дә туганнар инде иманлы булсалар, алар шушы фикер белән, шушы хөкем белән килешергә тиешләр. Инде килешмиләр икән, бу чиракта без гади генә судка мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Суд турында сүз чыккан икән, Эльвира, сезгә дә сүзебезне бирик әле. Менә бу очракта ул үз хокукларын яклый аламы, Марат? Нишләргә аңа Марат кирәк? кына түгел, Гомумән алганда, менә шундый тормышка дучар булган кешеләр. Аларның өлкән буын кешеләрнең әлбәттә инде васыятнамә калдырмаганнар дип уйлыйм, әти-әниләре. Бер нәрсә дә юк. Демәк, барысы да бар закон буенча бүленергә тиеш иде. Ләкин әлбәттә менә законда аерым кагыйдәләр бар. Һәм шушы кагыйдәләргә буйсынмый икән кеше, демәк, бу очракта да шулай булып чыккан дип уйлыйм. Мәсәлән, 6 ай эчендә барлык шушы вафат булган кешенең варислары, демәк, беренче чират варислар, алар һәр вакытта да инде мәрхүм булган кешенең ата-анасы, демәк, бу очракта инде алар юк, тормыш иптәше, аңлавымча инде шулай булмаган һәм балалары. Демәк, 7 бала бу очракта васыятнамә булмаган очракта тигез өлешләр белән мирас алырга тиеш иде. Күрәсең, безнең әлеге язманың герое шушы кагыйдәне үтәмәгән һәм Билгеле, ул эшкән, аңа инде бу мәсьәлә аңа кирәк тә булмагандыр. Һәм демәк, аның калган туганнары, демәк, нотариуска мөрәҗәгать иткән һәм алар арасында 6 ел үткәннән соң, мәсәлән, ниндидер фатирдан өлешне алу, алардан һич акчалата булса да кире кайтару мөмкинлеге юктыр. Ләкин менә бу Марат очрагын алсак, ниндидер компенсация түләтү, ниндидер бар үзенә ниндидер ярдәм алу мөмкинлеге бармы бу кешенең? Әлбәттә, тырышып карарга була. Әлфия ханым, гомумән менә социаль үзәкләргә сез бит инде шушы тармакта эшләгәч күп нәрсә күрергә туры килә. Менә шушындый авыр хәлдә туганнары тарафыннан кыерсытылган, урамда калган кешеләр киләме? Әллә инде алар менә шул үз язмышларына буйсынып, урамга чыгып, менә шул сукбайлар белән генә кайгысын уртаклашамы? Казан шәһәрендә, Киров районы территориясендә милицейский урамы 75-нче йортта даими яшәү урыннары булмаган гражданнарны реабилитацияләү үзәге ачылды. 9 ай эчендә шушы үзәккә 173 кеше мөрәҗәгать иткән һәм алар үзләренә кирәк булган ярдәмне шушы үзәктән алганнар. Туганнар арасында менә шушындый дошманлык барлыкка килмәсен өчен аны балачактан ук тәрбияләргә кирәк. Яшерен батырын түгел, балачакта ук балалар үзара талаша, үзара сугышалар, әйбит, матур машина эчендә, матур курчак эчендә, ләкин без аңа ничектер балалык галәмәте дип кенә карыйбыз. Ә чынлыкта үскәчтен менә бу сугышулар шын дошманлыкка китмәсен өчен Солтания ханым нәрсә эшләргә кирәк? Балаларны ничек тәрбияләргә кирәк безгә?
7 бала булганда безнең бит инде гаиләләрдә өлкән балалар кечкенәләр өчен җаваплы. Ул психология буенча да шулай килгән инде. Миңа калса, монда Маратны буйсындырып яшәгәннәр. Аның әтисе булмаган, әти тәрбиясе күрмәгән бу бала. Аңа үрнәк ират булмаган. Абыйлары бәлки аны миңа калса буйсындырып, апа абыйлары буйсындырып яшәгән. Хәзер менә әхлак тәрбиясе юк гаиләдә. Күбрәк матди якка кайтып калабыз. Әти-әнинең вакыты юк. Бала белән утырырга. Алар күбрәк эштә. Әхлак тәрбиясе безнең иң соңгы урында калды хәзер. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар, сезгә үзегезнең фикерләрегезне җиткергән өчен. Без белгечләрне тыңладык, шулай ук менә артистларыбызны да, Хәмдинә апа фикерен дә тыңладык. Әйдәгез без хәзер тагын бер әти кешенең инде тормышта шулай ук үз фикере булган Хәлил Мәхмүтовның фикерен дә тыңлыйк әле. Без аны үзебезнең янга, стель янына чакырабыз. Рәхим итегез. Хәлил абый, исәнмесез? Бик зур рәхмәт бүгенге тапшыруыбызда катнашуыгыз өчен. Мин беләм, сез бит үзегез дә менә бала чактан ук бик зур авырлык кичереп, тормыш газапларын күреп үскән кеше бит. Менә сезнең өчен туганлык хисләре нәрсә ул? Беләсезме, мондай сөйләшү күптәннән кирәк иде. Дөресен әйткәндә, мин ике туганның һәр вакытта талашуын бер вакытта да өнәп җиткермәдем. Һәм аны күз алдына да китерә алмыйм. Ләкин кызганычка каршы безнең тормышыбыз шундыйга китте хәзер. Бөтен нәрсә акчага корылды. Шуңа күрә һәр бер кеше күбрәк ләктереп калырга тырыша. Кеше гадел булырга тиеш. Хәлил абый, әйтегез әле, менә сез бит үзегез дә бүгенге көндә ике кыз үстерәсез, бит. Аллага шөкер, Анагыбыз да туды. Аныгыз да туды. Без аныгыз, өченче аныгыз дөньяга туу белән сезне котлыйбыз. Шулай да менә бүген безнең тапшыруны тыңлап утырганда да гомумән кай вакытта шундый уйлар тумый микән? Бу балалар хәзер бик дуста яшиләр. Аннары нәрсә булып бетәр икән? Курыкмыйсызмы үзегезнең балалар? Юк, курыкмыйм. Чөнки дөресен әйткәндә, тәрбиясе не карата булачакларның киләчәктәге тормышлары. Менә Марат мәсьәләсендә мин тыңлап тордым әйме. Бәлкем Марат гаепледер. Бик булырга мөмкин. Монда энеләре, абыйлары, сеңелләре түгел, Марат гаепледер. Соңгы вакытларда кичкене баланы иркәләү бар. Әне син эшкә бар, ул йокласын әле, йокласын. Аны торгызырга иренәләр. Әти-әнисе Маратның гаебе нәрсәдә булыр? Гаебе шунда, кайсы вакытта менә үзе-үзеңне тормышта төрле хәл була, җаным. Үзе-үзеңне кулга алырга кирәк. Семьясы булган, өйләнгән, неткән, ярар бүлмәгәннәр, бүлсәләрдә 7 кешегә бөтенләй бүлеп бетермәгән булырлар иде. 5ме? 3 бүлмәле. 3 бүлмәле. 7 кешегә бүләләр. 7 кешегә кайсысына биргәсең аның дөресен әйткәндә. Хәлил абый, ләкин бу очракта мөгаен кемгәдер бүлеп, кемнедер бөтенләй өлешсез калдыру дөрес булмас. Юк, өлешсез калдыру мәсьәләсендә сүз юк. Моны суд хөкем итәргә тиеш. Ләкин үзенең сукбайлыгы, үзенең эшчелеге аркасында бармаган инде ул. Димәк, ул кеше тормышта мәлҗирәп төшкән. Ул нык тормаган. Тормышта төрле хәлләр була җәмәгать. Ул бит гел майлыгына түгел. Хәзер менә ул горурлык аркасында мин туганнарга бармыйм ди, мөрәҗәгать итмим дип әйтә. Сез ничек уйлыйсыз? Бу да дөрес түгел. Туганнарны ташларга ярамый бер вакытта. Алар ничек карыйлар ансы икенче мәсьәлә. Ләкин син үзеңнең гаебеңне танып баш иеп барырга тиеш бу очракта. Ничек ул бармый? Алар бит вообще-то дөресен әйткәндә бергә үскәннәр, яшәгәннәр. Хәзер ул туганнарыннан отказаться итә. Алай булмый бит. Бер вакытта да алай булмый. Туганнар аннан баш тарттылар бит инде. Соң баш тартырлар, әгәр дә ишеп йөрсәң. Әгәр дә һәр вакыт исер киләсең икән, баш тартырлар, биргеле. Хатыны да ташлап чыгып киткән. Хатыны булмаган, бергә яшәүче. Бу очракта аның үзендә дә гаип юк микән? Без бит әле ул турыда карамадык бөтенләй. Без аның туганнарын гаипләп чыктык. Әгәр дә кеше эчә икән, әйткәннәрдер аңа, энем, эчмә, әйдә, давай юлга басып. Мин күп кешеләрне беләм җәмәгать. Эшүне ташлап, менә хәзрәт дөрес әйтә, дини юлга басып, гөнаһтан курыкмыйбыз без хәзер. Рәнҗетәбез әйме, кешене рәнҗетәбез. Гөнаһтан куркырга кирәк җәмәгать. Уйлага башта эшләгәнче уйларга кирәк. Мин моны эшлим, ләкин бу гөнаһ түгелме?
Халил абый, әміне курыкмыйлар гынақтан, чөнки күп кеше Худайга ышанмый, дин юлына басмый. Әміне гынақтан курыксыннар өчен, менә хәзер безнең балаларыбыз да, яшьләр дә, шулай ук инде бүгенге көндә талашып яшәгән туганнарда да гынақтан курку булсын өчен нәрсә эшләргә соң? Динге басырга керек, җәмәгать. Басмый торганнары күп бит аның. Бастырырга керек, бастырырга керек. Динне дә белмәгән кеше ничек инде ул туганнарыннан не бирә, отказ бирә. Ул булган нәрсә түгел ул. Бу очракта менә әти-әни нишләргә тиеш? Менә сез үзегезнең балаларыгызны ничек тәрбияләдегез, кызларыгызны? Хәзерге көндә сөйләшәсезме сез туганлык турында? Хәзерге вакытта дөресен әйткәндә, әгәр дә балалар нәрсәдер нитә икән, эшләй икән, начарлашы икән, дөресен әйтәм, мин пичмакка бастырадыр идем. Кызганычка каршы хәзер бастырмыйлар. Сез үз балаларыгызны дингә бастырдыгызмы? Мин балаларымны дингә бастыра алмадым, чөнки ул вакытта безне әгәр дә дин юлына басасың икән, даже ураза тоткан вакытта авызны ачтырып су салалар иде. Халил абый, әмінеыныкларыгызны бу юнәлештә китсеннәр өчен, гынахтан курыксыннар. Киләчәктә әлбәттә ул менә шушы ике кыз баладан туганыныклар бар, балалар бар. Алар да туган булып, дус булып яшәсен өчен нәрсәдер эшләргә кирәк. Күбрәк очраштырырга кирәк, аларга аңлатырга кирәк, дөресен әйткәндә, әйтергә кирәк, сез туганнар. Менә бу синең абыең, кайсы вакытта минем Ләйсәннең малайы кычкырып җибәрә. Ришат, дәва дип сөйләш. Ул сиңа абый кеше. Менә Маратка нишләргә кирәк дип уйлыйсыз? Маратка туганнары янына барырга кирәк. Туган ул хәзер берсендә нитми. Баш ияргә теләми ул. Алай булмый җаным. Ярар, менә туганнары кабул итмәсә, аны нишләргә кирәк? Эшуне ташларга кирәк. Эшен ташлый. Эшуне ташларга кирәк. Иң беренче эшуне ташларга кирәк. Икенчесе менә хәзрәт әйтте, әгәр дә мөмкин булса, баш эшләсә, дин юлына басырга кирәк. Мин бик күп кешеләрне беләм. Ишәләр иде. Эшуне ташладылар. Кеше булып яшиләр хәзер. Халил абый, менә бик әйбәт фикер билгеле, дин юлына басырга кирәк. Менә мин кабаттан кайтарып сорыйм. Менә сез әйтәсез, үзегез дә кызларны бастыра алмадык дип. Күп кеше бастыра алмый. Әгәр дә инде аның әти-әнисе ул юлга басмаган икән, кинәттән генә аның баласы да ул юлга басмаячак. Бу очракта ничек итеп гынахтан куркытырга? Ләкин бер вакытта да соң түгел бу юлга басырга җәмәгать. Гынах мәсьәләсен сразу әйтергә, бу гынах. Моны эшләргә ярамый балам. Моны әйдәгез нитәбез, менә шулай дип. Габдрахман әфәнде, менә бу урында мөмкинме сезгә бер сорау бирергә, кыска гына җавап бирсәгез иде. Әгәр дә ул мәчеткә йөрми икән, мәчеткә килми икән, чынлап та ничектер безгә балаларда тәрбияне алып барырга кирәк икән, гынахтан куркырга өйрәтергә кирәк икән, кичкенә чакта һәрберебезне дәванилар шулай өйрәтә иде. Нуман, бу сорауда да капма-каршылык бар, минемчә. Менә бер яктан без гынах эшләмәсен дип әйтәбез. Икенче яктан мәчеткә бармыйча, мәдрәсәдә укымыйча, бер хәзрәтнең янында укымыйча, яки бер белгечтән барып анарга мөрәҗәгать итмичә, һәм тақвалы, һәм динсез булып була. Гынахтан курыккан бала телибез икән, иң башта әти-әни үзеннән башларга тиеш. Гасыр үтү белән, тарих язмышы үтү белән илдә күп кешеләрне диннән читкә тайпылдырды. Әйтик, менә Совет чорында революциядан соң бит инде әйме. Менә дин турында сүз алып барырга Алла дип әйтергә кешеләр куркып яшәде. Мин моны бала чагымнан беләм. Менә мин кечкенә вакытта безнең Мулла бабай үлде. Мулла бабайның җеназасын йортка чыгарып куйган вакытта мәчет манарасын кисеп төшерделәр. Шунда мәчет манарасын кискән кешенең тормыш иптәше, исемнәр белән әйтмим, чөнки безнең бу тапшыруны карарга мөмкиннәр. Мин исемләп әйтәсем килми. Әйбәт булды әле, авылны ямсызлап торадыр, мәчет манарасы ди. Ул мин кечкенә әнкәйнең итәгенә ябышып торам шулай. Әнкәй мәчет манарасы килеп төшкәч, ла хаула ва ла куата дип иман китереп җиргә чүгәләде, куркуыннан. Менә шушы заманнардан бит кешеләр дин юлына басарга курктылар. Менә шушы кешеләрнең гариплеге шушыннан килеп чыга. Дин юлынан тайпылу, курку. Мин Кыл Шәриф мәчетенең имам хатибы Рамил хәзрәт Юнус белән сөйләшкән идем. Ул менә бер фикер әйтте җәмәгать. Бүген гаиләдә хатын-кыз идарә итә, матриархат икенче төрле ди. Һәм менә бала туа, ана ул күреп үсә, димәк бала анасына буйсына. Иләнә, ул хатынына буйсына, чөнки ул шулай тиеш дип уйлый. Хатын кызга буйсынырга тиеш дип уйлый ул. Менә шуңа күрә дә безнең
проблемаларыбыз иң беренче хатыннардан башланмый микән? Чынлап та менә җәмәгать карагыз әле. Ике абый арасында ни өчен бүген ызгыш талаш? Чөнки хатыннар бер-берсенә каршы кытырталар һәм иратлар, абыйлар, энеләр бер-берсен яратмый башлыйлар. Менә мөмкет бүлү генә түгел монда ниндидер юктан гына килеп чыккан проблемалар да була. Безнең халкыбызда мал-малга җиткәнче Газраил башка җитә диләр. Шундый заманда яшибез. Кешедән тартып алган малны гына түгел, үзебезнең тапкан хәзинәбезнең дә, дөресен генә әйткәндә, рәхәтен күрергә вакыт җитми торган замана. Хәләл малларыгызның рәхәтен күреп яшәргә ясын һәм бүгенге тапшыруыбыз үзара дошманлашып, үзара сөйләшмичә йөрүче туганнарны якынайтсын һәм аларны бергә утырып уйлашырга мәҗбүр итсен иде. Без һәр вакыттагыча сездән хатлар көтеп калабыз, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Безнең адресыбыз 20095, Казан шәһәре, Шамил Усманов урамы 9-нчы йорт, Кара Каршы тапшыруына. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.